Казан, Салам Татарстан. Минем исмим Нури Чапанову һәм тиз генә әйтәсем килде. Бик зур рәхмәт барыгызга. Президент Рөстәм Миңнеханов сәхнәдән Америкада яшәүче шын татар егетен сәламли. Нури Чапановлы татар теле һәм әдәбияты буенча быел халыкара олимпиада җиңүчесе булды. Әнисе Казаннан Америкага 2000 елларда күченеп киткән. Әтисе Япония татары, Сан-Францискога, Токиодан килә. Татар теле ана сөте белән керде ди Нури. Мәктәптә Калифорния университетында инглиз телендә сөйләшсә, өйдә татарча гына. Әни әйткәч олимпиада бар, әйдә катнашыйк. Мин әйттем, әлбәттә, әйдә күрсәтик. Сан-Францискода да ничектер татарлар чыкты. Монда да без яшибез. Әнием белән, сеңлем белән, Юмит белән һәр вакыт татарча сөйләтәбез. Башласаң, балачакта. Татарчаны саклый аласың, культураны саклый аласың, Сабантуйны уздырабыз, Корбан бәйрәмне уздырабыз. Россия төбәкләреннән катнашучылар арасында Гран-при иясе Айнур Сабирҗанов Шуаши егете Озынкуак авылында яши. Киләчәктә программалаучы булырга хыяллана. Әлегә иң зур теләге мәктәпне тәмамлап КФУга керү. Олимпиадаларда тәүге җиңүе булмаса да иң дәрәҗәлесе ди ул. Туган телләр елында бигрәк тә. Бик зур шатлык килгәнде. Президентның кулын кысу һәм аның белән бер сәхнәдә басып тору. Фотограф өчен горурлык хис иттем. Үзебезнең милләтебез өчен, телебез өчен һәм Татарстан өчен. Бу минем баламның эшләгән эшенең әҗере. Тагын бер Гран-при иясе Әгерҗе районы кызы Гөлназ Мөэминова олимпиадага әзерлекне 1 ел алдан башлый. Китапханәдә укылмаган китабы, язылмаган иншасы калмаган. Гөлназның хыялы татар журналисты булу. Әлегә үзенең рус сыйныфташларын татар теленә өйрәтә. Әти, әни, дөрес тәрбия бирә икән, балам, бу синең туган телең, син аны хөрмәт итәргә тиешсең. Син башка милләт телендә хөрмәт итәргә тиешсең. Тик иң беренче шарты туган телеңне онытмаска тиешсең дип әти, әни тәрбия бирә икән. Анда бернинди замана таләпләре дә баланы үзгәртә алмый. Халыкара олимпиадага яшьләр Татарстанның һәрбер районыннан, Россиянең 24 төбәгеннән, 12 чит илдән Казанда җыела. Алар 4 көн дәвамында татар теле һәм әдәбияты, татар халкы һәм Татарстан тарихы буенча биремнәр үти. Чит илдән катнашучылар сынауны онлайн үтте. Җиңүчеләрне Рөстәм Миңнеханов шәхсән бүләкләп татар яшьләренең туган телдә сөйләшүенең никадәр мөһим булуын ассызыклады. Әгәр дә менә шундый актив яшьләр булмаса, безнең телебезнең, безнең киләчәгебез юк. Яңа алымнар белән эш алып барыла, без күрәбез моның кирәклеген һәм менә шушы конкурсларда безнең Татарстан гына түгел, бүтән өлкәләрдән дә, чит илләрдән дә яшьләр катнаша. Шуңа күрә һәммәгезгә дә җиңгәнне, җиңмәгәнне кем катнашты, кем моңа битараф түгел, зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә безнең өчен бу иң зур бәя. Менә шундый алар татар яшьләре. Татарстанда гына түгел, аннан меңнәрчә километр ераклыкта яшәсәләр дә, телне, гореф-гадәтләрне саклыйлар. Бер-берсе белән танышып, араны үзмәскә сүз куешканнар. Шул рәвешле милләттәшләр континентлар арасына элемтә сала. Әнием һәм әтием сөйләтмәсә иде миңа татарча. Мин татарча беркайчан да белмәс идем. Шәһәрләргә барабыз. Русча сөйләшә башласак, туктагыз әйтәм, әйдәгез татарча үзебезчә сөйләшергә димен. Һәр кеше үз туган телен белергә тиеш. Туган теле ул башка телләр өйрәнү өчен дә кирәк. Татарның гимнына әверелгән и туган тел җыры да бу көнне җир шары буйлап яңгырады. Алия Хайретдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.